Исәмсіз эфирда жұмға күн еңліқлары студияда Роза Хабибулина олға табат төп темалар турында. Ел сайын шәһәрнең перинаталь үзәгендә 7000 бала дөньяга килә. Ни өчен булачак әниләр шалла күшәрләрен сайлый хәбәрчебез ачыклады. Яңа ел фейерверкларсыз булмаса да, Чаллыда пиротехниканы махсус урыннарда гына кулланырга ярый. Бүгеннән янгын сүндерүчеләр рейдларга чыга. Грипп эпидемиясы ил буйлап йөри. Гриппның иң котырган вакыты кайчанга туры килер? Бүгін Татарстан хөкүмәте банкларда клиентларының борчылуы сәбәпле мөрәҗәгать белән чыкты. Хәбәрдә банк секторындагы вазгыять күзәтү астында диелә. Клиентлар алдында булган бурычларны үтәр өчен Татарстанда капитал һәм финанс чыганаклары җитәрлек. Республика җитәкчелеге халыктан тәшвишкә бирелмәвен, имеш-мимеш сүзләргә ышанмавын сорый. Ялган мәгълүмат таратучыларның эшчәнлеген хукук сакчылары тикшерәчәк. Бүген Акбарс банкында мәгълүмати һөҗүм корбаны булды. Социаль шелтәрләрдә аның ябылуы турында хәбәр ителә. Халыкны тиз арада кертемнәрен алырга чакыралар. Акбарс банкы бу мәгълүматны кире какты. Татарстанда бала тудыруда авырлыклар кичергән хатын-кызлар саны арта бара. Андыйларның күбесе собыйларын перинаталь үзәкләрдә тудырырга тели. Якын-тирә районнарда яшәүчеләр Чаллыны сайлый. Кама балалар медицина үзәгендә 7 районда яшәүче хатын-кызларга ярдәм итәргә әзерләр. Ни өчен булачак әниләр Чаллы перинаталь үзәген сайлый? Алар белән Гүзәл Шихапова очрашты. Оксана Камалиева 4 ел элек игезәк балалар тапкан, хәзер тагын Чаллы табибларына мөрәҗәгать иткән. Ул Менделеевскидан, андагы район хастаханәсен 4 ел элек япканнар. Шуңа Чаллы бала тудыру йортына килергә туры килгән. Конечно, удобно. В принципе, 20 километров, не такая большая дорога, занимает не так много времени. Отношение персонала очень хорошее. Поэтому решила сюда приехать. Медицина үзәге Мензәлә хатын-кызларын да кабул итә. Анда бала тудыру йорты 1 ел элек ябылган. Хәзер үзәк 7 районга хезмәт күрсәтүдә ярдәмгә әзер. Алар арасында Мамадыш, Тухай, Алабуга, Әгерҗе, Актаныш. Медиклар юлда хәрәкәт итү буенча кыенлыклар юк ди. Чаллы табиблары атнасына 1-2 тапкыр күрше-тирә районнарга барырга мәҗбүр. Бу авыр очракларда. 30 минут доставки к нам данной пациентки нивелирует все минусы, которые могли бы возникнуть при госпитализации их в эти центральные районные больницы. Ел сайын Кама балалар медицина үзәгендә 7000 бала дөньяга аваз сала. Биредә барлык шартлар да бар. Махсус реанимация ярдәме күрсәтү мөмкинлеге дә җайга салынган. Именно в подобных лечебных учреждениях могут оказать медицинскую помощь на высоком уровне не только им, но и новорожденным. При необходимости эти новорожденные могут быть в кратчайшие сроки доставлены, например, в детскую республиканскую клиническую больницу, что было бы, безусловно, затруднительно при родах в условиях ЦРБ. Юлда барганда гадәттән тыш хәлләр килеп чыкмаган, перинаталь үзәктә бала тудыру һәм реанимация заллары җитәрлек күләмдә. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Тора калу өчен өлешкә кереп алданган кешеләр хәзер бердәм Россиянең онлайн кабул итү бүлмәсенә мөрәҗәгать итә алалар. Моның өчен экрандагы адреска гариза язарга кирәк. Партиянең сайтында хәбәр итүләренчә, әлеге мәгълүматлар төрле инстанцияларга депутат сораулары төзегәндә кулланылачак. Хәзер Дәүләт Думасында бу төр төзелеш турындагы законга үзгәрешләр кертү карала. Өлешкә кереп алдану безнең Чаллы өчен дә актуаль. Әмма мәсьәлә уңай хәл ителә. У нас было практически 939. Бездә тора калу өчен өлешкә кереп алданучы гаиләләр 939 иде. Тапкырласак, бу 4000 кеше зыян күргән. Киләсе елга шундый 356 гаилә кала. Бүген Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Андрей Кузьмин Чаллы ТВ каналының яңа директорын тәкъдим итте. Хәзер телерадиокомпанияны Челнинский известия газетасының баш мөхәррире Зөлфия Султанова җитәкләячәк. Зөфәр Дәүләтшин Хозанда Татарстан 24 каналында республика дип аталган махсус программа өстендә эшләячәк. Салют өчен штраф түләргә туры килсә, аның бөтен матурлыгы югала. Бу сатучыларга да, сатып алучыларга да кагыла. Шәһәрдә пиротехника буенча рейдлар башланды. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре фейерверклар сәүдә ителә торган урыннарны тикшерәләр. Бәйрәм мәйданнарында исә белгечләр шәһәрдәшләр артыннан да күзәтәчәкләр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Пиротехника белән сәүдә итүчеләргә кагыйдәләрне үтәү зарур. Һәр товарның сертификаты булырга тиеш. Алар киштәләрдә сатып алучы кулы җитмәс иратлыкта булырга тиеш. Кибеттә янгынга каршы җайланма булу мәҗбүри. Бу таләпләрнең үтәлешен гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре тикшерә. Кайчакта сатып алучыларга да игътибарлы булу комачауламас. На коробках должно быть все написано на русском языке.
инструкция, описание салюта, срок годности. Так, ну также инструкция по применению салюта. Пиротехниканы 16 яшы тулмағанларға сатарға ярамай, мұны полиция текшірі. Янгын күзетшілігі инспекторлары жерасты кеші юларында текшірі. Бірді пиротехника сату бүтінлей тыйыла. Тыйылған болса да бенгаль утлары адым сайын диярлікте сатыла. Сатушылар үзлері де қағиделеріні білмей. Сертификат на них покажите. Не будем продавать, нет, у меня нет. Нет сертификата, тогда сейчас протокол составим. 10 январга кадәр Чаллыда янгынга каршы режим кертелде. Шул сәбәпле штрафлар күләме дә 2 тапкыр артыграк. На физические лица это от 2 до 4, на должностные от 15 до 30 и юридические от 250 до 300 тысяч. Сатушылар гына түгел, кулланучылар да күзәтү астында пиротехниканы кеше күп булган урыннарда куллану тыйыла. Әмма бу исемлеккә бенгаль утлары, хлопушкалар керми. Быел башкарма комитет салютларны 3 урында оештырырга рөхсәт итте. Фейерверклар җиңү паркында, 37-нче комплекстагы пляж мәйданында һәм Төзүчеләр мәйданы янында Мәләкәс елгасы ярында яңгыраячак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мәктәп төзелеп кенә килә, аның янында инде ут чыкты. Бүген 36-нчы комплекста төзелүче белем бирү учреждениесе территориясендә төзелеш вагоны янды. Вакыйга иртәнге 5-тә була, бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Утны берничә минут эчендә сүндерәләр, янгынның сәбәбе электр җайламасын дөрес кулланмау. Грипп эпидемиясы ил буенча йөри. Россиянең 20 субъектында авыру юктыру очраклары эпидемиологик баскычны узган. Куркыныч янаган төбәкләр исемлегендә Воронеж, Иваново, Тверь, Новосибирск һәм башка өлкәләр. Татарстанга килгәндә хәл тыныч дип белгечләр. Гриппның кызган чагы гыйнвар уртасына туры киләчәк. Яңа ел бәйрәмнәреннән соң аеруча да игътибарлы булу кирәк. Шәһәрнең баш эпидемиологы чаллы гриппка әзер ди. Әлеге вирусқа каршы вакцинация уңышлы тәмамланды. Гадәттә прививка ясатучылар арасында грипп йоктыручылар юк. Белем корал, яман шиш авыруларыннан 100% сакланып булмый. Шулай да авыру ихтималын киметергә мөмкин. Моның берничә юлы бар. Ширдән саклану өчен төп кагыйдәләр нинди? Сорауга җавапны безнең хәбәрчебез эзләде. Сәламәт тормыш алып бару яман шештән тулысынча саклый дип өздереп әйтеп булмый. Әмма күп кенә тикшеренүләр күрсәткәнчә, ракның кайбер төрләренә каршы торып була икән. Онкология һәм башка авыруларны кисәтү өчен билгеле бер универсаль киңәшләр бар. Алар сәламәт яшәү рәвеше дип атала. Основные причины развития рака – это нездоровое питание, прежде всего так. Второе – это курение. Третье – это всевозможные вирусные, воспалительные, хронические заболевания, нелеченные прежде всего. Далее сюда необходимо отнести воздействие внешней среды, экологию. Онкологияның кайбер төрләрен кисәтүдә профилактика мөһим. Сөт безләре, калын ишәк һәм аналыкта яман шиш булмасын өчен даими тикшерелеп торырга кирәк. Мужчина должен пройти флюорографию, значит, исследовать кровь на ПСА, то есть на процесс-специфический антиген для диагностики рака предстательной железы, сделать ФГДС, то есть исследовать желудок, и сделать колоноскопию. Ну и, безусловно, осмотреть кожу и региональные лимфузлы. Женщина должна сделать УЗИ или маммографию, ну маммография после 45 лет обычно. Дөньяда онкологик авырулар белән көрәшүгә зур чыгымнар тотыла, әмма сәламәт яшәү рәвеше турында да онытырга ярамый. Рим Әхмәтова, Яңалыклар. Боровецкий бульварында да чыршы утлары кабынды. Суыкка да карамыйча, аның ачылу тантанасына балалар һәм олылар килде. Алар өчен концерт программасы, төрле уеннар оештырылды. Бу яңа сезонда ачылган 3нче чыршы. Яңа ел гүзәле Сидоровка һәм Җиңү паркларында да балкый. Якын арада кагазчылар тукталышында Габдулла Тукай яр буенда һәм Азатлык мәйданында да чыршы утлары кабыначак. Хорошая программа. Хорошие, танцуют, поют. Вот только эти посетители что-то не поют. А так нормально. Все здесь хорошо, здесь общительно, здесь и Деда Морозы, Снегурочки, здесь и нам призы дают. Отлично, очень нравится, люди веселые, все собрались дружненько. Молодость вспомнили, с женой вот вышли вспоминать. Каждый год выходим сюда. Рано, вот хорошо, что пораньше здесь открывает. Вообще интересно, весело. Спасибо всем, кто готовит, старается для нас. Даже холод не чувствуется. Иртәгә 17 декабрьдә Азатлык мәйданы һәм Сарман трактында яңа ел казы ярминкәсе була. Анда Татарстанның төрле районнарыннан кош ите сатыла. Бутавы, каз, үрдәк һәм индаутка. 11 муниципаль районнан 48 000 тонна продукция килүе көтелә. Ярминкәдә барлыгы 220 сәүдә урыны каралган. Каз базары иртәнге сәгать 8-дән көндезге сәгать 2-гә кадәр эшләячәк.
Приезжает с огромным количеством сельскохозяйственной продукции. Бик күп авыл хуҗалыгы продукциясе алып киләләр. Кыш итенә сорау зур. Бәяләр авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы билгеләгәнчә. Бүгінгі мынашылар біздің яңалықлар білән сіз tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте ишеләрендә таныша аласыз. Алдағы яларыгыз файдалы үтсен, сау булыгыз.